Әфган сугышына нокта куелганга 30 еллап вакыт узса да, онда күргән тетрәнү һәм яралар һаман йөрәк түрендә дип искә ала Яшел Үзән районы Кече Ошасыр авылы егетләре. Интернационал сугышчылар хөрмәтенә авылда обелиск куелды. Тантаналы ачылышны Айзелә Батырханова да күреп кайтты. 80-нче еллар башы Кече Ошасыр авылы Бөркет егетләрен бер-бер артлы армия сафларына хезмәт итәргә озатып кала. Ак яулыклы әбиләр, пак күңелле әниләр исән-сау әйләнеп кайтыгыз балакайлар дип күз яшен сөртеп кала. Авылның асыл егетләре Жамалиев Илшат, Гисматов Рөстәм, абыйлы өнеле Зөфәр һәм Фәнис Сабитовлар киткән чакта кайнар ноктага Әфган сугышына җибәреләсләрен белми әле. Мен үзем шушы авылда туып үстем. 83 елның 29 сентябрендә армия сафларына алындым. Безне Беренче olarak Куйбыш шәһәренә җибәрделәр. Хәзер Самара шәһәр. Шуннан соң солдат телендә әйткәндә покупательләр килделәр. Алар безне алып киттеләр Ташкентка. Ташкентта без белдегәндә Әфганистанга керәсен. Мин үзем 12 декабрьдә 83 елда Әфганистанга кердем һәм Баграм дигән шәһәргә урнаштык. Без башта белмәдек Әфганистанга барасын. Ну, бесекте брадер имеем, потому что мы он дига воспитанные егетләр, бүтән без куркуны белмибез, нибез, үсеп үскән авыр булса да ул табитендә все-таки эшлисең. Афганга барганда Казакстанга барып җиткәч кенә белдек инде без. Карантинда. Каменогорскида булдым. Менә шунда гына сообщать иттеләр, сез Афганга керәсез дип. Аннары Афганга очтыгынды без. Каменогорскидан Шеннандка. Вот Шеннандта оформлять иттеләр, шунда шул дивизиядә калдым мин. Шеннандский дивизиядә. Противотанковый дивизион бетнең. Кичкенә генә, охраненияларда тордык без. Кандагар юлында. Анда 4 точкада булдым менә. Сугыш инде күптән бетте. 30 еллап вакыт үтте. Күңелемдә генә тирән яра. Төшләремдә һаман сугыш бара. Туган җирдә истәлек билгесе итеп обелиск ачу нияте белән егетләр авылдашларына мөрәҗәгать итә. Авылыбызда бер нур булып торыр. Үзебезнең теге безнең бунуклар нигәстән сорау әйтәләр, менә безнең бабайның памятниклары дип. Шуңа күрә итәм Истанбулда үзебезнең истәлек булып калдырды үзебезнең. Чарада барлык әфганчыларны 1 минутлык тынлык белән искә алып, алар рухына дуга кылдылар. Соңыннан подполковник Илшат Паймурзин интернационалист сугышчыларга шулай ук обелиск ачуда зур өлеш кертүчеләргә бүләкләр тапшырды. Чарада катнашучыларның һәр кайсы үз ишеннән барып бер теләк әйтте. Көннәр тыныч, күкләребез аяз булып, атыш шартлау тавышларын ишетмичә яшәргә язсын иде. Айзелә Батырханова, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.